Тугаш авылында гомер итүче Рәзимә һәм Шәйхулла Фәсаховлар гаиләсе күпләргә үрнәк. Әле дә бер-берсенең йөрәк тибешен тыңлап яшәүче пар яшь вакытларын бик еш искә төшерә. Яшь чактагы сыман булып калганмы Шәйхулла абый, аның нинди сыйфатлары өчен үз иттегез, яраттыгыз? Акыллы булган өчен, тыныч булган өчен, сабыр булган өчен, юл куя белгән өчен. Бик кайтып кермәде инде, балаларын йоклаганын күрмәде, торганын күрмәде. Иртә китте, соң кайтты. Хезмәтне нык яратты инде. Авыл почтасында телефонистка булып эшләүче кызны рәисне йөрткән егет беренче озатуда ук ошатып ала. Гадилеге, эшкәрсезлеге, тыйнаклыгы белән үзенә каратты да куйды. Ярты гасырдан артык гомер кичерәбез. Һаман шул беренче очрашудагы кебек ипле, сабыр. Тәүге мәртәбә озатканда ук йөрәгемнең яртысын бүләк иткән идем. Рәзимә үзе беләм икән дип шаярта Шәйхулла абый. Беренче классында шату белән шуңа өйләргә җөрдем. Аның ризалыгыннан башка. Миңа бик ошагаларның семьялары да туган иләр. Шуңа алар белән тату әйбәт яшәдем. Хәзерге көндә дә шулай яшәп әйбәт. Фәсаховлар 3 бала үстерәләр. Декрет ялыннан соң Рәзимә апа хуҗалыкта 7 ел сыер сауа, аннары 7 ел ветфельдшер булып эшли. Соңгы 20 елында склад мөдире вазифасын башкара. Шәйхулла абыйның бөтен гомере юлда уза. 40 ел шофер булып эшли, шуның 20 елында колхоз рәисен йөртә. Мин бит инде тәмәке тартып та, аракчы бирмәдем, эштән кайттым. Булар белән гел бәйләнмәдем. Бер сада, ничек булса да, кайтып алардан тавышлар бирмәдем. Кайттым, эшләдем. Мен бит 5-нче ярта тора торган идем. Бер сәгатьләргә 5-та бардым сәгать иртән. И 8-сигә кайтып керәлмәдем. Җитәкләшеп гомер күзләренә кереп баручы Фәсаховлар барышны киңәшләшеп, бергәләп башкара. Ике арадагы җылы хисләр учагының уты сүрелми. Ишеп базып тузып йөрмәде, Аллага шөкер. Эшне яраттым инде. Мал асрады күп итеп. Бүтән туганнары юк. Минем туганнарым хөрмәт итте. Әниемә хөрмәт итте. Гаиләләре безнең өчен үрнәк. Алар һәрвакыт тату яшәделәр, дус булдылар, бердәм булдылар. Берсенең сүзеннән берсе чыкмый, бер-берсен күз карашыннан ук аңлыйлар. Безнең анаклар да, балалар да алар янына атна сайын атлыгып торалар. Әби белән бабай янына кайтабыз дип. Һәм без балаларыбызның әби белән бабай тәрбиясе күрүенә бик шатбыз. Әти, әнидән һәрвакыт үрнәк алып яшибез. Алар безгә яшәү көче бирә, авыр чакларда һәрвакыт аларга таянабыз. Гаиләләребездә шулай ук алар кебек үрнәк гаилә булырга тырышабыз балаларыбызга. Тулы һәм матур гаиләдә тәрбияләндек диләр балалары. Әти-әнинең бер-берсенә җылы мөнәсәбәтен күреп үстек. Алар бер-берсенә ир һәм хатын гына түгел, иптәш тә һәм сердәш тә булды диләр алар. Әлеге гаиләгә күзләр тимәсен. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.